Кайдан гына эзләп табаргасың мәхәббәттән дава бар микән, бар микән? Сөйгән ярны күз алдыннан китми, нигә хисләр сүрелми икән, икән? Көтә күңел, очрашулар эзли һәр тарафта, аны күрәдер тарафта, күрәдер сөюләре татлы була, ала сөйгән кешең белән генәдер, кешең белән генәдер. Язмыш җиле сөюләре нигә онытылмый, онытылмый? Мәхәббәттә сүрелми йөрәктә, сөюдән ник дава табып булмый, булмый? Көтә күңел, очрашулар эзли һәр тарафта, аны күрәдер тарафта, күрәдер сөюләре татлы була, ала сөйгән кешең белән генәдер, кешең белән генәдер. Очрашулар эзли һәр тарафта, аны күрәдер тарафта, күрәдер сөюләре татлы була, ала сөйгән кешең белән генәдер, кешең белән генәдер.